Ожаган ойынында 16 команда составында 100ден артык укучы катнашты. Бәйгедә катнашучылар спорт ярышлары, викториналар, төрле сынауларны үтәргә тиеш иде. Иң көчлеләрне билгеләү өчен командаларга берничә төрле сынау үтәргә туры килде. Красив строю, силём баю исемле этапта командалар стройда йөрү күнекмәләрен күрсәтте. 16 команда катнаша. Урта мәктәпләрдән 3 звено, кичкенәләр звеносы, урта звено, зурлар звеносы, һәм инде ярыш төрләре бик күп көч һәм белем сорый торган. Шуңа инде әлеге уеннар ешрак кирәк. Әлеге хәрби патриотик уеннар балаларны тәрбияләүдә бик мөһим роль уйный. Физик яктан ныгыту өчен бик тә мөһим. Ватан тарихыннан сәхифәләр бәйгесендә укучылар Россия тарихын ни дәрәҗәдә белүләрен тест ярдәмендә ачыкладылар. Biz инде һәр чарада актив катнашабыз. Мәктәбебез белән спорт чарасы булсынмы, сәнгать өлкәсендә булсынмы. Әлбәттә инде бу чарада да без мәктәбебез белән катнашабыз. Мы не первый год участвуем в военно-патриотической игре «Зорница», и я думаю, что это в первую очередь воспитывает патриотическое воспитание нашего будущего поколения. Мен илектен менә хәрби киемле кешеләргә гашык идем. Чөнки әтием бит инде сугышта булган. Әтиемнең җан дусты Иван да дибез бит инде полковник булып ел саен кайта торган. Мин аның төз гәүдәләренә, хәрби киемнәренә гашык булып үскән кыз буларак, мин менә хәзер дә гашык булып хәрби киемле кешене күрсәм, балам улы кешеме, мин сокланам. Бу патриотик тәрбия бирә балаларга. Мин үзем муслимнән 9 классыннан бу мәктәптән бу уеннарда беренче тапкыр катнашмыйм. Монда шул рәхәтлеге атырга, строевой, өйрәнеп каласың. Монда уеннар патриотик тәрбия бирә, бик кирәк инде. Ярыш нәтиҗәләре буенча башлангыч звенода Мөслим гимназиясе җиңүче булды. Урта һәм өлкән звеноларда Мөслим лицее беренче урынга чыкты. Команда зачетында җиңүчеләр һәм призерлар Мәгариф идарәсе һәм ГТО тест үзәгенең мактау грамоталары, медальләре белән бүләкләнде. Мондый чараларда алган күнекмәләр киләчәктә, бигрәк тә армиядә хезмәт иткәндә егетләребезгә бик кирәк булачак. Бәйге кысаларында укучылар ГТО нормативларын да тапшырды. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе.